1995 елның октябрендә Татарстан Республикасы президенты Тузган торак фондында яшәүче гражданнарның торак шартларын яхшырту чаралары турында указга кул куя. Шуның белән кабул ителгән Тузган торакны бетерү программасы беренче республика программасына әйләнә. Аның үтәлеше Татарстан Республикасы президенты каршындагы дәүләт бюджеттан тыш торак фондына йөкләнде. Фондның бүгенге эшчәнлеге турында мин студиябызның кунагы, фондның матбугат үзәге җитәкчесе Гөлзада Илдусовна Кычакова белән сөйләшербез. Гөлзада ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә узган ел күп кенә тармаклар өчен аеруча авыр булды дисәк тә була. Шуңа да карамастан кайберәүләре үсеш тә күрсәттеләр. 2022 елның нәтиҗәләренә килсәк, менә без соңгы елда 2752 гаиләне торак белән тәэмин иттек. Менә шул 2752 фатирының алучылар арасында 600 бу ятим балалар, бу аерым программа ятим балаларны торак белән тәэмин итү программасы. Бу ятим балалар фатирларны бушка дәүләт хисабына алалар. Шулар шушы 2752 гаилә арасында 1010 яшь гаилә торак белән тәэмин ителде. 44 күп балалы гаилә торак белән тәэмин ителде һәм безнең Татарстан Республикасында тагын бер уникаль программа бар. Бу врачларны грант белән тәэмин итү, шушы тормыш шартларын яхшыртуга грант бүлеп бирү программасы бар. Менә шушы 102 врач шушы 2022 елда шушы дәүләттән грант алып фатирлы булды. Калганнары менә шушы классик дип әйтегәндә социаль ипотека программасы буенча үзләренең торак шартларын яхшырттылар. Социаль ипотека әлбәттә инде күп кешене кызыксындыра, ә менә алу шартлары нинди? Алу шартлары уңайлы. Безнең Татарстан рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов карары белән яңа программа башланды. Бу яшь гаиләләргә каралган программа. Менә бу программа социаль ипотека программасына ничек аерылып тора? Монда бюджет өлкәсендә яки шушы фондның программаларын финанслауда катнашылган оешмаларда гына эшләү мәҗбүри түгел. Гомумән төрле өлкәдә эшләргә була. Бу коммерция өлкәсендә дә эшләргә була, үз эшмәкәрдә булырга мөмкин була. Шуңа килә, моның җиңеллеге сезнең эш урынына теркәлүегез мәҗбүри түгел. Бу бюджет өлкәсенә яки оешмаларга теркәлү мәҗбүри түгел. Ләкин монда шарт булып, әлбәттә яшь шарты да. Яшь гаиләләр дигәндә без әлбәттә нинди дә булса яшь шикләнеш бар. Моның шиге булып, бу гаиләнең бер агзасы яки иргә, яки хатынның яше 36-дан ким булырга тиеш. Әлбәттә, мәсәлән, хатынына 35, иренә 40 икән, бу гаилә шулай яшь гаилә булып санала. Ләкин, мәсәлән, була шундый очраклар, тормыш булгач, төрле хәлләр була. Бит гаиләләр таркала торганда хәл бар. Әгәр дә яшь менә шушы гаилә таркалган икән, әтисе яки әнисе бала белән калган икән, бу шулай ук яшь гаилә булып санала. Бу очракта шулай ук менә яшь шиге бар инде, бу 36-дан ким булырга тиеш. Һәм шушы социаль ипотека программасы буенча безнең бит төп шарт булып, бу торак шартларын яхшыртуга мохтаҗлык. Мохтаҗлык ничек билгеләнә? Бер гаилә агзасына туры килә торган торакның күләме 18 квадрат метрдан ким булырга тиеш. Әгәр дә 18 квадрат метрдан күбрәк икән, бу гаиләнең торак шартлары яхшы дип санала. Әгәр дә 18 метрдан ким икән, бу гаилә торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ. Бит. Шуңа күрә, менә бу очракта нәрсәне искәртмәгә алырга кирәк? Әгәр дә, мәсәлән, гаилә агзасының авылдан килгән икән, авылдагы әти-әнисенең йортында аның нинди дә булса өлеше бар икән, һәм, мәсәлән, Казанда берәр квартирада үзенең өлеше бар икән дип әйтәбез, аның авылдагы өлеше дә санала. Шәһәрдәге өлеше дә санала. Бу теге менә мин монда Казанда гына торам, менә шушы гына минем өлешем дип әйтеп булмый. Авылдагы, йорттагы өлеш дә санала. Шуңа күрә теге чиратка басканда менә моны белеп санап шутларга кирәк. Приватизациядә катнашканнар да санала. Шулай бит. Гомумән нинди торак өлешегез бар? Алар бөтенесе дә шушы 18 квадрат метрга бөтен гаиләгә дә шушы гаилә агзаларының бөтен торак өлешләре шутка керә һәм шулар гаилә агзасына бүленә. Әгәр бүленгәннән соң бер гаилә агзасына туры килә торган торак күләме 18 квадрат метрдан ким икән, бу гаилә торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ дип санала һәм шушы программада катнаша ала. Бу ел без инде 2 йорт тапшырдык. М14 бу лаеш ягына чыгып киткәндә, М14 микрорайоны
М14 дип әйтик инде микрорайоны, анда 2 йорт тапшырдык. Алар һәрберсе дә 255 фатирлы йортлар иде. Татарстан Республикасы рәисенең карары буенча бу йортлардагы фатирларны сайлаганда приоритет шушы медицина өлкәсендә эшләүчеләргә һәм укыту өлкәсендә эшләүчеләргә бирелде. Безнең менә төп локация дип әйтим, Салават күпере бит. Менә хәзер безнең анда яңа квартал, беренче квартал төзелә башлады. Бу кварталда 14 төрле этажлы йортлар булачак. Хәзер аның менә 4-се инде төзелә, быел кулланышка тапшырылачак. Бу йортлар анда төрле проектлар. Менә әгәр дә бит инде фатир сайлап алганда, кемгәдер зур фатир кирәк. Мәсәлән, 3 бүлмәле фатир ул 86 квадрат метр булырга мөмкин. Ләкин һәрбер квадратка да бит түләргә кирәк. Кемдер миңа 3 бүлмәле кирәк, ләкин теге җыйнаграк фатир булса иде ди. Бит. Мәсәлән, аларга 72 квадрат метрлы 3 бүлмәлеләр бар. Менә шушы чиратка басканнан соң кешегә пароль бирәләр иде бит инде личный кабинеттан. Менә шушы личный кабинеттан алар йортларның нинди йортлар төзелә, аларның проектлары белән дә инде таныша алалар. Шулай ук без шундый яңалык керттек. Бу фатирларның 3D дизайннарында күрсәтәбез. Ничек аларны теге җиһазларга мөмкин, халыкка уңайлырак булсын дип теге күз алдына китерер өчен. Менә шундый мөмкинлекләре дә бар. Кеше чиратка басканнан соң без бүлеп бирмибез фатирны. Кеше үзе сайлап ала. Менә алар беренче кертемне тупладылар, фатирның 10%-ына бит. Шуннан соң аларга менә булган хәзерге көндә сайлап алырлык фатирларның списогы чыга. Алар үзләре карыйлар, үзләре приоритет дип атала инде ул. Мәсәлән, мин иң теләгән фатир бу беренче приоритет. Әйбетне бер санын куялар. Аннан соң 2-3 монда теге шик юк, шикләнмәгән, шик юк. Никадәр фатир сайлыйсыз, килсә шуны каршы сайлыйсыз. Бу шакта инде ничек алар тапшырыла дип әйтәсем килә. Мәсәлән, беренче фатирга 10 кеше дәгъва итә икән, кайсысының балы күбрәк? Сезнең категориядә кайсыгызның балы күбрәк, шуңа китә инде. Менә бу баллар ничек санала? Менә беренче кертемне туплыйсыз бит инде, акча кертәсез. Һәрбер 1000 көненә 1 бал кертеп бара. Димәк, күбрәк акча керткән сайын, күбрәк акча керткән сайын, күбрәк көткән сайын сезнең балларыгыз күбрәк булып чыга. Шулай булып чыга. Ләкин шуны әйтәсе килә, теге элек бит инде шундый проблема дип әйтик инде. Проблема бар иде. Халык теге 3-әр, 4-әр, 5-әр елда көтә иде бит инде фатирны. Андый чират бар иде. Менә хәзерге көндә Казанда безнең менә 1 ел эчендә инде фатирлы да булырга мөмкин име? Фатирлы да булырга мөмкин. Шундый очракларда бар. Менә бу айда басты, мартта басты, инде апрельдә ачкычалып кертте. Шунда әйтергә кирәктер, менә социаль инфраструктурасы да тулыландыра. Шулай бит менә бу фатирларны балалар бакчасы, хастаханәләр барысы да бар бугай. Йортлар төзелә, йорт янында мәктәбе, йорт янында шушы балалар бакчасы. Бик уңайлы. Аннан соң, әгәр дә менә ял итү комплексларын карасак, менә 22нче елда безнең рәисебезнең ярдәме белән Салават күперендә зур парк ачылды. Мәйданы 6 гектардан да артык. Әгәр менә чагыштырасыгыз килсә, бу шул теге кара Черное озеро паркы бар бит, менә шуның белән тәңгәл. Монда чын күл дә бар. Аның амфитеатрлары да бар, төрле зоналар да бар монда. Уйный торган тыныч зоналар бар, бит. Актив уеннар өчен ясалган аерым зоналар бар. Аннан соң теге хәзер бит этләрне алу бик популяр. Шушы паркта этләр өчен махсус майданчыклар да бар. Гомумән һәрбер теге бу бик актив үсә торган район. Бер кайда барасы юк. Шушы бөтенесе дә шунда. Юллар да салына, бөтенесе дә бик уңайлы. Аннан соң бит теге кайсы бер кеше әйтә инде, ерак ди. Ерак ди. Менә мин үзем теге йорт ачылышларында катнашам, халык белән дә бит сөйләшәбез, ничек озак көттегезме, нинди шартларда яшәдегез, бөтенесен теге сораштырасың. Менә кайсы бер гаиләләр беләсез нишләр? Мәсәлән, әти-әниләре белән торалар. Монда Нарсавиновскийда мәсәлән шунда эшлиләр, әймит. Әти-әниләре белән торды, әти-әниләре инде пенсияга чыкты. Алар әйтәләр, менә без балаларга теге фатирны калдырдык. Алар безгә менә бусын түлиләр, ә без монда торабыз. Чөнки без пенсияда, безгә монда бик ошый диләр. Монда табигать та бар. Анда Лебяжа да якын гына, әйбит. Велосипедларда йөриләр. Зур парк. Бик матур, бик күңелле. Менә мин яшьләр дә менә күптән түгел генә шундый сорау булган, тоже шалтыраттылар. Менә мин ди фатир алдым ди, 3 бүлмәле фатир алдык Салават күпереннән ди.
инде түләп бетердек ди. Зур гаилә, 3 балалары бар, 5 кеше торабыз ди. Инде түләп бетердек ди. Тагын бер фатир алыр идек ди. Солдат күпереннән ди. Без кызыксынабыз инде, ничек сез шуймы, шамыймы, нәрсәләр җитешми, кимчелекләр бармы? Беләсезме ди, фатир алганда ди, балалар әле садикка йөриләр ди. 1 ел күченмичә тордык ди. 1 ел күченмичә тордык, курыктык ди. Чөнки фатир алгач балаларын да йөртергә кирәк, эшләүбез шәһәр үзәгендә курыктык ди. Аннан соң бала 1нче класска киткәч инде мәҗбүри рәвештә күчендек. Шул мәктәпкә урнаштырдык та, мәҗбүри рәвештә күчендек ди. Хәзер ди аптырыйм үземә ди, нишләп мин ди 1 ел көтеп торганбыз икән ди. Шул хәтлек ошый ди. Ирем дә эшли, мин дә эшлим. Әти-әниләр безнең белән тормый, балаларны мәктәптән каршылау мөмкинлеге юк. Әйе бит, алар менә обедта бетерәләр, аларны каршылау мөмкинлеге юк ди. Монда безнең йортыбыз янында гына мәктәп. Алар үзләре өйгә йөриләр, без алар өчен кайгырмыйбыз ди. Шундый уңайлы ди. Менә хәзер түләп бетердек, ләкин буларның теге 3 балалары булгач, инде тагын торак шартларын яхшыртуга мохтаҗлыклары барлыкка килгән. Чөнки әйтәм бит, 18 метрдан кимрәк бер гаилә әгъзасына туры килә торган. Бу очракта чынлап та гаиләләр тагын бер кат программага басып, яңадан фатир ала алалар. Менә шундый очраклар да бар. Гади кешенең гади хыялы. Шуңа күрә, әгәр андый мөмкинлек бар икән, иренмичә барып консультацияларга кирәк, чиратка басырга кирәк, һәм торак шартларын яхшыртырга кирәк. Бик отышлы программа. Әйе, бик отышлы программа. Шуңа күрә бөтен кешегә дә мин рекомендовать итәм инде. Бик зур рәхмәт сезгә, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, шул кадәр бөтен нечкәлекләр белән сөйләп биргәнегез өчен уңышлар телибез. Фатир сатып алучылар, ипотека белән менә фатир сатып алучылар саны күп булсын иде, тормыш шартлары яхшырсын иде безнең Татарстан халкының. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә.